Яршалыдагы шүпшарны айыру пунктларының берсе. Ай сайын автоколадан гына бириге 10 000 тонна калдык китерелә. Татарстанның тарифлар буенча дәүләт комитеты комиссиясенә эш барышы турында сөйлиләр. Это участок прессования. Бу урында икенче тапкыр эшкәртеп була торган калдыкларны тыгызлыйлар. Шүпне кысып, сытып тыгызлагач, монда саклыйбыз. Зур йөк машиналары тынычлап узып китә ала. Калдыкларны сортларга кул белән айыралар. Пыялла, кагаз, пластик әйберләр, тимер тымыр, барысы да айрым савытларга җыела. Biz mana алюминий баночкалар, нинди нәрсәләр, mana иң главный пыткалар кыйммәтле инде без шуларны җыябыз, бумага җыябыз, консервалар җыябыз, күбәйбер җыябыз инде без монда. Татарстанда хәзер 37 полигон эшли. Аларның 60% киләсе 2 елда ябылачак. Чөнки тулганнар инде. Сейчас как бы встает вопрос. Хәзер яңа инфраструктура булдыру мәсьәләсе алга чыга. Республикага тиздән яңа полигоннар төзергә кирәк булачак. Чөнки аларның бер өлеше бигрәк тә авылдагылары тулып ябылачак. Ә калдыкларны кайда җыярга, кая илтергә? Бу тарифлар буенча дәүләт комитетының Яршалыда узган беренче күчмә утырышы. Биредә шүпшәр реформасы барышы, проблема һәм уңышлары турында сөйләштеләр. Татарстанда каты калдыклар чыгарган өчен түләү беренче ярты еллыкта 82,4%-ны тәшкил иткән. Көнбатыш зонада ПЖКХ оешмасында бу күрсәткеч 72,4%. Көнчыгыш районнарга хезмәт күрсәтүче Гринт оешмасында 93,7%. Елның беренче 5 аенда Гринт халыктан 880 миллион сум акча җыйган. Лидеры по собираемости от плана. Без күрсәткән хезмәт өчен түләүләр җыю буенча Яршаллы, Тукай районы һәм Түбән Кама лидер. Монда планның 98%-ын үтиләр. Ә саннар түбән булган районнарга Аксубай, Чирмешән, Яңа Чишмә керә. Көнбатыш зонаны карасак, каты калдыкларны чыгарган өчен Лаеш, Теләче һәм Әлки районнары халкына шар түли икән. По поручению регионального оператора Әлеге районнарда төбәк операторы күрсәтмәсе буенча июньдә түләнергә тиешле суммаларны яңадан санадылар. Ул 4500 кешегә кагылды. Хәзер халык шул перерасчет ни сәбәпле башкарылганны ачыклый. Шуңа бу районнарда акча җыю темпы түбән. Расчетов и в связи с этим в данных 3 районах сбор уровень оплаты достаточно низкий пока. Ситуация такая знаковая, на мой взгляд. Бу шаккаткыч хәл. Нишләп нәкъ менә шушы районнарда ни өчен шундый суммалар? Атна дәвамында әлеге мәсьәләне хәл итүегезне сорыйм. Гринтада аңлатуларынча түләүләрне җыюга халык санының төрле булуы да йогынты ясый. Территорияләр схемасыннан караганда, әйтик, Аксубай районында 29 000 кеше яши, ә Росстат мәгълүматы буенча 27 000. Төбәк операторларының халыкның пропискада булу-булмавы, теркәлгән урында яшәү-яшәмәү турындагы мәгълүмат базасына керү мөмкинлеге булмаганлыктан, алар үзләрендәге саннар белән эш итә. Аналогичная ситуация с Черемшанским районом. Башта әлеге түләүләр бездәге мәгълүматларның төрле булуына бәйледер дип уйлыйм. Юк, бәйле түгел икән. Әлеге районнар белән тыгызрак эшләргә генә кирәк. Яңа Чишмә районында әйтик, территория схемасындагы кеше саны буенча күрсәткечләр түбән. Ә Росстат белешмәсенә таянсак, планлаштырылганның 84% җыелган булып саналар иде. Соңгы бер айда халык контроле порталына каты калдыклар чыгару турында 87 мөрәҗәгать килгән. Ел башыннан Казан халкыннан 150 гариза, Яршалыдан 41, Әлмәттән 40 гариза алынган. Штаб әгъзалары шуңа аптырый. Ни өчен әлеге исемлеккә һаман бер үк шәһәрләр эләгә? Бактың исә әйтик, Әлмәттә берничә контейнер мәйданы рәсми теркәлмәгән. Димәк, төбәк операторы алардагы шүпне чыгармаган. Системага килгән шундый мөрәҗәгатьләр бар. Әйтик, контейнер мәйданы шүпшар белән тулы диләр. Төбәк операторы исә бу мәйданнар законлаштырылмаган дип бара. Ягъни кайбер шүплекләрне башкарма комитет үзе чистарткан, ә халык ул урынга кабат ташлый башлаган булып чыга. Әлеге мәсьәләне кабат тикшерергә карар кылдылар. Шүпләрне вакытлыча саклап, яңадан тиеп җибәрү станцияләре төзү хәзер көнүзәк бурыч. Гринты быел шундый 4 станция төзи. Мамадыштагысы тиздән ачылырга тиеш. Ел ахырына Актаныш, Әгерҗе, Нурлат районнарында барлыкка киләчәк. Әмма булганнары тиешле хәлдә түгел. Нижнекамский посетил в том числе и полигон. Мин Түбән Камадагы полигонда булган идем. Башкарма комитетка үтенечем бар. Полигон белән бергә аның турышын карагыз. Ул бик начар хәлдә. Анда ничек эшлиләрдер? Начар тәэсирләр калдыра торган урын. Очень негативное впечатление не оставило посещение данного объекта. Штаб утырышында Александр Груничев яңа тәкъдим ясады. Авылларда шүпшарны капчык белән тапшыручылар өчен яңа тариф кертү мөмкинлеген өйрәнергә. Инициатива комитета рассмотреть вариант установки. Бу контейнер майданнарын тизрәк төзергә этәргеч булыр иде дип саныйм. Икенчедән, авыл халкы нәрсә өчен түләгәнен түгел белеп торачак. Шуңа районнарның башкарма комитетлары һәм төбәк операторлары бу хакта тәкъдимнәрен җиткерсеннәр иде. Әлегә Татарстанда калдыкларны һаман да капчыкка җыеп тапшыручы районнар бар әле. Шул ук вакытта аларның түләүләрендә контейнер алу өчен дигән чыгым да кертелгән. Гәрчә анда контейнерлар булмаса да, тик капчык белән җыйган очракта транспорт чыгымнары зуррак дип аңлаталар дәүләт комитетында.
Яршалыдан Рания Абдрахманова, Гүлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы.